Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? 27-14 йорты каршындагы түләүле парковка түләүсез булачак. Безнең ишегалды республика программасы башланды. Сак булыгыз, Толпаннар Чаллыда беренче очраклары теркәлгән. Чаллы автобус дип исемләнгән бөтен Россия акциясына кушылдым. ЮХИДИ хезмәткәрләре пассажир йөртүче автобусларны тикшерде. Татарстанда яшәүче тагын 33 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда коронавирусның 5 яңа очрагы теркәлде. Соңгы мәгълүматларны республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 15 апрельгә Татарстан буенча барлыгы 19932 авыру очрагы теркәлгән. Аларның 17039-ы терелгән, 28-е узган тәүлектә. Сак булыгыз, Толпаннар Чаллыда толпан тешләүнең беренче очрагы теркәлгән. Берчулы әтияниләр медикларга мөрәҗәгать итә һәм нәтиҗәдә кызның башында толпан табыла. Тулырак киләсе сюжетта. Толпаннар энцефалит һәм боррелиоз таратучылар булып торам, бер тешләү җитди нәтиҗәләргә китергә мөмкин. Шуңа күрә вакытында медицина ярдәме сорап мөрәҗәгать итү бик мөһим. Чаще всего они кусают в места, где тонкая кожа. Это заушная область, область шеи, подмышечная область, паховая область, волосистая часть головы. Толпаннар хайваннар өчен дә куркыныч тудыра. Толпаннар менә яз җиткәч инде, җылы вакыт җиткәч, алар активизируется итәләр. Шуңа күрә инде һәр хуҗа этләрне кемнәр асрый, алар дарулар бирергә тиеш. Безнең лечебницада специальный каплилар бар. Үзегезнең этләрегезне урманга баргач, кайткач тикшергә кирәк, толпаннарны алырга кирәк и обязательно обработка үткәргә. Толпаннар ауга жир 5 градуска кадәр җылытка чыга. Кояшлы участокларда оннан да иртәрәк барлыкка килергә мөмкин ди белгечләр. Даже если заморозки бывают даже в ночное время суток, то днем при температуре солнышка, когда-то вот они могут уже выползать. Поэтому в первую очередь сейчас, ранней весной, клещи опасны на лужайках, на опушках леса, а внутри леса они просыпаются немножко попозже. Чалларны саклау өчен якын арада урман парк зоналарын эшкәртәчәкләр. Тик толпаннардан саклануның иң нәтиҗәле чараларының берсе булып энцефалиттан вакцинацияләү ясату кала. Махсус спрейлар турында да онытмаска кирәк дип билгеләп үтә табиблар. Лилия Гадина, Айдар Мусин, яңалыклар. Чаллы автобус дип исемләнгән бөтен Россия акциясына кушылды. Машина йөртүчеләрне иртәнге сагат 6-дан алып шәһәргә керү юлында автоинспекторлар һәм Ространснадзор хезмәткәрләре сагалады. Аларның юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәүләре тикшерелде. Тулырак мәгълүмат Лилия Гадина материалында. Вопросов задать. Кырын эш 40 елдан соң да беленә ди татар халкы. Бу автобус йөртүченең юллама кагазы да техник карау үткәрелгән документы да юк. Башкача әйткәндә, кешеләр үз гомерләрен куркыныч астына куялар. Билгеләнгән урынга барып җитмәү ихтималы бар. Хәер, бу очракта пассажирларга бәхет елмайды дип әйтергә була. Бу вакытта микроавтобусы шәһәр хастаханәләренең берсе кармагында. Кем иртәтәрә ЮХИДИ хезмәткәрләре шуның кәефен бузарга да мөмкин, ләкин бу юл кагыйдәләрен бозучыларга гына кагыла. Документы проверяли. Ну все в порядке? Слава богу, да. Не нарушаете? Как? Нет, конечно. А много лет уже за рулем? 39. Так что опыт есть. Проверка, наверное, документов. Ну вот ваши документы в порядке? Я надеюсь, да. Есть какие-то предположения, почему вас сейчас остановили? Бүген ЮХИДИ хезмәткәрләре иртә йөртүк автобус дип исемләнгән бөтен Россия акциясе кысаларында пассажир йөртүче автобусларны тикшерде. В ходе совместного профилактического рейда с Ространснадзором проверялись наличие необходимых документов у водителей, техническое состояние транспортных средств, а также технических средств контроля режима труда и отдыха водителя. Было составлено 8 административных материалов на водителей автобусов за неисправное техническое состояние транспортных средств и отсутствие при себе необходимых документов, а также 2 предписания на собственников пассажирских автобусов. Автобус дип исемләнгән профилактик чара алга таба да дәвам итәчәк. Лилия Гадина, Айдар Мусин, яңалыклар. Безгә 29-15 апрельдә Чаллы ТВ телерадиокомпаниясының туган көне 1992 елның бу көнендә халык депутатлары шәһәр эфиры телевидениесен оештыру турында карар кабул итә. Шул вакыттан башлап без беренче булып яңалыкларны татар һәм рус телләрендә чыгара башладык. Чаллы ТВ шәһәр яңалыкларын татар телендә тапшыручы бердән-бер телекомпания 29 ел дәвамында экраннарда сәламәтлек, тарих, матурлык, мәдәният, авыл хуҗалыгы, шәһәр хуҗалыгына багышланган күп төрле тапшырулар
оқушылар шықты. Ижады коллективларым ел сайын Россия Татарстаны күләмендәге мақтаулы бүләкләргә ия була. Безнең хәбәрчеләр бары тик тикшерелгән мәгълүмат тапшыра, төрле өлкәдәге белгечләр һәр вакыт безнең телеканал аша үз фикерләрен җиткерергә әзер. Көн сайын без сезнең өчен эшлибез. Бүген Шоллы халкы эчендә, безнең татар халкы эчендә, безнең телевидениедә эшләгән хезмәткәрләр эчендә истәлеклеген 29 еллык безнең Шаллының үзенең телевидениесе барлыкка килде. Ул гомер буе халыкка хезмәт итте һәм абруй казанды. Шуңа күрә мин безгә ярдәм иткән телевизор караучыларга, Шаллы халкына бик зур рәхмәт сүзләр әйтәсе килә. Келесі мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына иртәгә Рамазан айының 3-нче көне 16 апрель көнне сәхәр 1 сәгать 50 минутта тәмам булырга тиеш, авыз ачу 18 сәгать 38 минутта башлана. Яхшылык эшләргә, тәүбә кылырга ашыгыз, җәннәткә ашыгучылардан булырсыз, үзебезнең күңелебезне, калбебезне чистартырга, яхшы сүзләр сөйләргә, гайбәткә кирмәскә, ялганламаска тырышырга тиеш диелә дини китапларда. Шуңа да Рамазан аен мөселманнар көтеп ала. Тоткан розаларыбыз кабул булсын. Бүгінгі шулар иде, мен Алина Валиева, сезнең белән саубулашам, игътибарыгыз өчен рәхмәт. С 19 по 25 апреля долгожданная продажа рыбных деликатесов прямо с Камчатки. Свежий улов, чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. ТЦ Грин, первый этаж. Экомаркет «Основа здоровья». Продукты для повышения иммунитета и снижения веса. Полезные перекусы, обеды, кондитерские изделия без сахара, постные изделия. Натуральная алтайская косметика. Торговый центр «Октябрьская», первый этаж. Магазин «Основа здоровья». Новосибирский питомник «Надежный сад» предлагает саженцы сибирской селекции. Малина, клубника, медовая жимолость, черная смородина, вишня, груши и яблони на карликовом подвое. Высокая урожайность, не боятся ни мороза, ни засухи. С 17 по 20 апреля в ВЦ «Экспокама».